Мин сүзләргә ышанмыйм, гамәлләргә генә ышанам. Ләйсән, мин сиңа гашык булганда беркем дә түгел идем. Гади студент, авыл егете. Ә син бай шәһәр кызы. Әти-әниең мине соңга сукмадылар. Мин сезнең күз алдымнан югалдым. Югалдым, тик сине күз уңыннан югалтмадым. Сиңа лаек булыр өчен җиң сызганып эшләдем. Минем сиңа булган мәхәббәтем аркасында гына мин барына да ирешә алдым. Мин сиңа да, әти-әниеңә дә рәнҗемәдем. Чөнки чыннан да синең кебек кызны яулап алырга, сиңа лаек булырга кирәк иде. Теләсә кем белән аралашырга тиеш түгел үзен үзе хөрмәт иткән хатын-кыз. Бер көн килеп, күзләреңә карап, кулларыңнан тотып, Ләйсәнем дип әйтә алыр өчен хезмәт иттем. Аннан менә бу уенны уйлап таптым. Чөнки гашык кеше үзенең бәхетле булуына гына риза булып кала алмый. Бар дөньяны яратуга күмәргә тели. Үз тирәсендә барысының да хыялларын тормышка ашырырга ярдәм итә. Менә бу безнең хыял йортыбыз безне барыбызны да мәхәббәтле, бәхетле итәргә тиеш иде. Безне генә түгел, интернеттан безнең караучы һәркемне. Әгәр дә мәхәббәт өчен көрәшсәң, хезмәт итсәң, кайчан да бер нәтиҗәгә ирешеп булуын күреп, хыялларын тормышка ашырырга хисләндерергә тиеш иде. Мин сиңа килеп мәхәббәтемне аңлатып кына карасам да була иде. Тик минемчә яратуны сүзләр түгел, гамәлләр генә раслый ала. Мин сезнең барыгыз каршында да гаеплемен. Һәм минем гаебем шул, үзем һәм сезнең өчен хыял йорты төзеп, мәхәббәткә төрмәкче идем. Чөнки мин хыялга ышанам, мәхәббәткә ышанам. Ә син, Ләйсән, мәхәббәткә ышанасың?